MTV. Сәлам, дуслар! Атнаның бер көнендә мин төгәл беләм, сез иртә торып бер нәрсә дә пешермисез. Чөнки Татмус ТВ телеканалында тәмле көрәш тапшыруын көтәсез. Көткән тапшыруыбызның вакыты килеп җитте. Димәк, без башлыйбыз һәм инде каршы алыгыз. Яшь әни, талантлы җырчы Гүзәлем! Сәлам, Булат. Сәлам, ва галәйкем әссәлам дип дәшик әле сиңа. Сәлам, ТВ тамашачылары. Мин инде гадәттәгечә бүләк белән. Гүзәлем дигән пакет алып килдеңме бүген? Бу Ләйсәнгә монда бик матур язгы яулык бар. Ага, ого! Рәхмәт, рәхмәт, рәхмәт. Алла бирсә тапшырырмын. Бүләгең килде, үзең килдең. Тапшыруыбызны башлыйбыз. Я, гүзәлем, инде э, тапшыруыбызның башында мин барыбер сиңа шартларын аңлатырга тиештер. Чөнки соңгы вакытта инде бала карап, бәлкем, әйе, тат, музыканы карарга вакытың да юктыр, әйе, әле менә, бәлкем инде гомумән шул балага гына күп игътибар биреп, шуңа күрә, э, тапшырубыз болай, син бер үзең, ягъни без икәү, синең көндәшең юк дип әйтәсем килә. Синең көндәшең хәзер телевизион тамашачы. Телевизион тамашачылар хәзер юллыйлар безгә рецепт. Син менә шул рецептны хәзер мин сиңа тәкъдим итәчәкмен. Син шул рецепт буенча пешерергә тиеш булачаксың ризыкны, аерым бер билгеле бер ризыкны. Һәм ул синең нәкъ менә фотодагы кебек килеп чыгарга тиеш. Беренчедән, икенчедән килеп чыкса фотодагы кебек, мин әле тәмен дә кабып карыйм. Әгәр дә инде ул чынлап та тәмле икән инде, димәк син җиңүче, әйе, син җиңүче дип игълан ителәсең һәм тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән әлеге таба синеке. Әгәр дә алай килеп чыкмаса, бер җире тегеләй булса, ну, болай булса, дип әйтик. Бу таба тамашачыга китә. Бу тамашачы шул рецептны юллаган тамашачыга китә. Кызык бит? Менә хәзер син инде шиң сызганып көрәшәсең. Менә стимул бар хәзер, мотивация бар. Һәм дулкынландыргыч, чөнки э, Әле нәрсә пешерәсең, син түгел. Мин дә белмим. Син дә белмисең. Юк, миңа да әйтмиләр. Мин сезгә теге серне чишмәсен өчен. Ә пешергәндә без икәү пешерәбез. Ну, плитәгә шырпы кабызып җибәрәм мин инде анысы. Ярар. Әйе, капкачын ачып карарга мөмкинмен, тоз өстәргә мөмкинмен. Ә болай син үзең генә. Шуңа күрә әзерме? Әйдә без инде күзәтик, кем сиңа каршы бүген көрәшә икән. Игътибар экранга. Әгъләмова Алсу Наил кызы Мамадышта яши һәм укытучы булып эшли. Бүгенге көндә бәби ялында. Ике кечкенә бала әнисе ул. Укытучы булудан тыш, макияж һәм прическалар ясарга яратам. Ирем ябыкмасын өчен ашарга да пешерәм, дип серләште безнең белән Алсу. Я, Гүзәлем, инде ишеттең, аңладың. Сиңа каршы бүген Мамадыш көрәшә. Визажист. Алсу, әйе, визажист. Бик кызык. Ирем ябыкмасын өчен ашарга пешерәм дигән. Кызык. Син дә шулай эшлисеңме? Ирең ябыкмасын өчен. Әллә киресенчә, так, син бүген артыграк җып ташлагансың. Әйе, бас әле үлчәүгә. Пешерергә яратам. Бүген ашамыйсың. Ләкин бала белән әле бик теге вакыт та булмый кайбер чакта. Салават хәзерге вакытта диетада. Чынлапмы? Что-то мин аны күрдем бер дә бик ошамаган. Ошамаганмы? Диетада булуына. Бөтен җирдә ашап йөри, значит. Качып ашап йөри. Рар. Күрергә әзерме син нәрсә пешерәсең бүген? Палам! О! Нәрсә икәнен беләсеңме син моның? Бу ни? Э, Хага башлана. Әйе, хачапури. Әйе, әйе, хачапури. Хачапури. По-аджарски дип атала. Мин мин ялгышмасам. Шулай кебек, э, чөнки Мин моны күптән түгел генә ашадым ресторанда. 8 март көнне. Менә кара әле, мин 6 көнне ашадым аны. Мин 8 көнне ашадым. Мин 6 көнне ашадым, менә чынлап та менә. Так, монда сырлар кирәк. Монда сырлар кирәк. Күп. Бер э, гадәттә берничә төрле сыр алалар. Өч төрле. Ике өч төрле. Бу инде нәрсә? Камыр, ну, ягъни он кирәк. Һәм һәм күкәй. Уртасына һәм һәм дигәндә пичкә Бер яктан бернинди авырлыгы да юк. А, икенче яктан ул бит әле шулай тәмле булып килеп чыгарга тиеш. Аның бит үзенең ниләре бар. Менә ниләре, тонкослары бар. Ниләредер бар бугай инде, шуңа күрә менә ниләрен син күрсәтерсең бүген, ниләттереп, яме? Ярар, бер дә пешергәнем юк. Шуңа күрә бүген беренче тапкыр. Мин сиңа зурдан зур уңышлар теләп калам. Хәтта, ну мин сине җиңәрсең дип ышанам, әлбәттә. Җиңелсәң дә бик яхшы кешегә китәчәк. Таба. Без әле карарбыз кемгә таба китәчәк. Шуңа күрә әйдә, пешерә башлыйк. Оннарыбыз күп, табалар бар, бөтен нәрсә бар. Әйе, киттекме? Нәрсәдән башлыйбыз? Киттекме? Әйе, киттек. Әйдә, киттек. дуслар, мин күптән хыялланган идем хачапури ашарга, чөнки безнең дә безнең тапшыруыбыз әле менә ничә ел баруына карамастан, бер тапкыр да пешергәннәр юк хачапури. Ә минем менә хыялымда бар иде ул менә хачапури пешерергә өйрәнергә. Менә бит хыяллар бүген. Тәмле көрәштә өйрәнәбез инде. Хыяллар бүген туры килде дә. Э, бик зур рәхмәт, яме, э, Мамадыш Алсу. Рецептың өчен, я, э, беренчедән камырдан башларга кирәк, шулай бит? Монда кирәк булачак сөт, камырга дип әйтәм инде, май. Он инде әлбәттә, ләкин хамырны ясый башлаганчы безгә сөтне җылытырга кирәк. Әз генә. Син бераз суда кулланачаксыңмы? Сөттә генә эшлисеңме? Экономия Юк, су кирәк булмаячак. Сөт белән генә. Әйе, сөт белән генә ясыйбыз. Сөтне җылыт җылытырга куйганчы башта әз генә майны җебетәбез. Шул ук савыт. Ярар, әле анда сиңа нәрсә кирәк була? Калак. Кирәк булса, кара инде. Юк, калак белән генә салабыз. Дуслар, менә кая җылытабыз ди, менә мондый бәләкәй генә кәчтүр һәм гомумән менә бу табалар, кирәк булса сиңа инде әле безнең табалар күп төрле калибрлы, диаметрлы бит, алар барысы да безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән. Дуслар, Кукмара сәүдә маркасы ул вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә Россиядә җитештерелә. Һәм уңайлык өчен әлеге заманча шәп савыт-сабаларны сез интернет кибет аша да алырга мөмкинсез. Яисә фирменный кибетләренә барып. Кукмарада бар фирменный кибетләре, бар Казанда алар инде хәзер өчәү. Өчәү берсе Павлюхин урамы 114 адресы буенча урнашкан, берсе аның Рихард Зорге урамы 11Б адресы буенча урнашкан Горки парк сәүдә үзәгенең беренче катында һәм Мусина урамы 23 Б адресы буенча урнашкан кибет. Мин бөтен кибетләренә йөреп чыкканым бар, бөтенесендә дә шәп, кызык ассортимент киң. Безгә дә кирәк барырга. А? Безгә дә шундый савытлар кирәк. Сиңа Салават Миңнеханов, ирең. Неужели 8 мартка таба бүләк итмәде инде? Юк, 8 мартка икенче әйбер бүләк. Чынлап. Иң әйбәте бит инде менә Салават, ну что инде. Алып килдем таба, хоп, бер комплект. Комплект, ярар, бергә барсагыз күңеллерәк. Дуслар, сезгә дә киңәш итәм. Я. Нәрсә эшләбез? Мин май салдык. Җылына башладымы инде? Әлбәттә, әлбәттә. Син Салават диетада дисең. Көләсе килә. Бу нәрсә белән бәйле, нәрсә? Ул кабат транспорт залга йөри башладымы? Безнең бит ни, TMTV премиясендә чыгыш ясыйсы бар. Менә костюм сыйсын өчен әзрәк ябыгырга кирәк. Салават, мин сиңа бер киңәш бирәм. Костюм сыйсын өчен аны бераз гына Расшивать итәргә кирәк диләрме әле? Юк, ул Кисәсең дә материал өстәп зурайтасың. Стройный булырга тиеш, матур булырга тиеш. Шуңа күрә инде тырышабыз. Ул тиешне син әйттеңме, үзе беләме ул? Үзе дә белә, мин дә әйтәм. Ә нигә алайса китте ул бераз гына алайса? Нишләп җәелде әле? Ә? Димәк, хатыны тәмле ашатамы? Әйе, или мин тәмле ашатам, или каядыр тәмле ашап йөри ул. Качып. Качып, миннән качып. Син аңа бер датчик эләктереп куй, җәме? Каян йөргәнен белерсең, өйдән контрольдә тотарга. Тизрәк, тизрәк җебесен өчен. Җеби, җеби, син сөт салсам бит хәбәт, бит җебеп барысы да. Сөтне кушабыз. Бергә, бергә җебетәчәк шунда. Я, Әз генә җылытабыз сөтне. Монда ябышып калды әле берсе. Ярар, калсын, калсын. Шуннан. Мин монда үзем өчен син селектор нәрсәдер эшләргә кирәк булачак. Кара әле. Бала. Әни. Әти. Син бит әле монда э, әни статусында килгәнең юк. Юк. Балагызга 2 ай булды инде. 2 ай булды, Аллага шөкер. Мәдинәгә. Мәдинәгә. Безнең белән йөри бөтен әни булулары. Бик рәхәт, бик э, көткән идем мин бу мизгелләрне. Шуңа күрә өйдә рәхәтләнеп, э, бала карап, аның белән бергә ашарга пешереп, менә мәш киләбез. Мәш киләбез, әй, безнең өйдә дә менә шундый остров дип әйтәйин, остров дигән әйбер бар. Э, менә әйттереп утыртып куям да мин аны үзенең кокына э, һәм үзем пешерәм. Ул өстәлдә. Ул өстәлдә менә монда миңа карап тора. Тәрәзәләрне ачып куям, ну, ниләрне, шторларны инде ачып куям, кояш, хәзер бит яз. Әйе. Шул, ну, витамин Д тәрәзә аша керми диләр инде. Алай булса да инде, аңа бик Шулай да. Нинди һөнәрләре бар әле? 2 айлык Мәдинәнең. Һөнәрләр көннән-көн арта. Башларын тота башладык инде. Әйе. Аннан соң әзрәк кенә сөйләшә башладык. Әйе, әзрәк кенә сөйләшә башладык. Бер көнне гел супер диалог булды безнең аның белән. Эмоциональный? Кызларча? Үзем дә шатландым. Әйе, ул да көлә. Менә шундый. Инде көлә башлады инде. Әйе, күзгә карап көлә башлады. Мин күрдем, Салават монда бала белән йөри. Бик килешә. Мин уйлаган идем, ул өйдә кала дип баланы, син үзең киләсең. Юк, мин әйттем, әйтәм, матурым, менә тапшырырга чакыралар. Баланы ничек, кайда калдырырбыз микән? Все, бу җылынды. Менә монда без аны салырбыз хәзер. Буны җылынды гына түгел инде бу. Кайнап чыкты. Бу кайнарланды кебек. Әйе, кая, үзем, үзем, үзем. Берүк пешә күрмә, ярар. Салават әйтә, давай матурым, мин үзем карармын, дим баланы. Шуңа күрә алып килдек без аны монда. Кайнарланды инде. Ага. Так. Вот. А Салават үзе өйдә бала белән калганы юк аның. Юк, калган юк. Бер тапкыр да. Юк. Кит инде Салават, шундый күңелле бит инде аны. Юк, ул кала алмый, чөнки без бит хәзер шәһәр читендә яшибез. Ә миңа миңа бераз җиргә барырга кирәк булса, минем бит правам юк. Машинада ул гына йөри. Шуңа күрә Бу бик яхшы уңайлы позиция алган икән әле. Шуңа күрә без э, бөтен җирдә бергә йөрибез. Шуңа күрә срочно, срочно укырга. Срочно укырга вакыт. Укырга, э, яисә инде сәгать. Менә студент вакытында укып калдым. Шәһәрдә там шундый ни бар? Услуга, такси дигән. Анысын беләм мин. Такси чакыртасың да. Бер, бер. Ну да. Әйдә, Салават, әйдә, шулай иттереп бала белән. Так, Булат, ярар, әйдә без э, камырны ясый башлыйк. Хәзер без монда э, тоз, шикәр һәм э, дрожжи кушачакбыз. Чүпрә инде ул бездә. Чүпрә? Чүпрә дә сездә. Сездә ничек? Чүпрәме? Шулай ук. Бездә дә чүпрә бугай. Бездә дрожжи гына инде ул. Ә менә э, бездә күкәй дип әйтәләр, сездә йомырка дип әйтәләр. А, төрлечә. Кәефкә карап. Кәеф нинди була шунда. Үзең дә сайлыйсың. Әйе, эшләргә була. Һәм э, сиңа монда ярдәмгә киләчәк. Әйе. Камыр ясаганда инде әлбәттә, э, безнең чыгарылышның спонсоры булган Государев Амбар. Менә бу государев амбар оны. Мин дә, мин дә шушы он белән өйдә пешерәм. Чын. Кара әле син. Моны безгә Казанская мельница оешмасы әзерләп алып килеп тапшырып бирде. Һәм беләсеңме, шундый статистика. Татарстанда менә 80% камыр эшләнмәләре. Анда ипиләр дә, барысы да, булочкалары да, батоннары да, сухарилары да, сушкилары да. Шушы оннан, Менә шул оннан ди. Казанская мельница оешмасында җитештерелгән оннардан әзерләнә икән. Әзерләнә, пешә, һәм без аларны инде ашыйбыз. Аларга рәхмәт. Дуслар, сез дә сынап карый аласыз. Шикәрне куштым. Амбар югары сортлы оннарны. Тузны по вкусу. Ярар. Я, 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 бала дигәннән нидер сиңа аерым бер син үзең дә диетада торасыңмы? Чөнки әле син яшь, әле бала ашатасың дигәндәй. Бар бит инде аның үзенең нормалары, яисә ниндидер чикләре. Менә моны баланы артык ашырга ярамый, чөнки балада диатез яисә. Әйе, әйе, әлбәттә инде әзрәк диета тотырга туры килде миңа, Булат. Беренче айда особенно дип әйтик инде. Авыр булдымы? Юк инде, ул хәтле авыр булмады шул. Үзеңсәдер чикләү. Баллы әйберләр ярамый диләр дип инде шул шоколад, мазар, конфетлар. Мин шул конфет ярамый дип, бал дип Бал ашаган идем. Ипигә май сылап, бал сылап, белмичә. Ашыйм да ашыйм, ашыйм да ашыйм. Вроде бер нәрсә дә юк. Аннан соң бер атнадан соң кызара башламасынмы, Мәдинә? Организм шулай. Әйе. Э, шул балдан әзрәк аллергия булып алды. Э, алай инде теге э, җылы ашамлыкларга килгәндә инде шул классик әйберләр ашадым. Шулпа, токмачлы аш, второй, пловлар, шунда мантыйлар. Э, бер нәрсәгә дә алай нитмәде инде. Зыян килмәде ул әйберләрдән. Ә баллы әйбергә беләсеңме син нәрсә ашарга була? Хөрмә. Хөрмә, әйе, аннан соң финик ашадым. Ну, финик шулай әйтәм. Менә ул ярый баллы әйберне алыштырырга. Монысы миннән лайфхак. Синең синдә опыт бар инде. Яшь әниләргә. Әтиләргә. Өч бала әтисе. Әтиләргә нәрсә инде? Әтиләр нәрсә ашаса да балада аллергия булмый. Менә венчикны алабыз да һәм онны әзрәк итә башлыйбыз. Ярар. Куша башлыйбыз. А, болай вакытың кала инде, бала карап, камыр ризыклар пешерергә дә өйдә гомумән э, Салават. Э, Бала тыныч булганда пешерәм, әйе. Э, Гомумән тынычмы соң бала? Төннәрен йоклатамы? Төнлә йоклый, Аллага Син шөкер. бик теге тавыш алган әнигә э, охшап тормыйсың. Менә минем Йокысы э, туйган әни кебек фигура син. турында әйтим әле. Менә Ярар. мин особо диетада утырмадым, э, бала тапкач инде. Менә геннардан торадыр инде. Минем әнием дә шундый теге э, җыйнаграк кына, Әйдә. бәләкәй генә. Шуңа күрә бернинди ни, э, бернинди физкульт э, нәрсәләр дә ясамадым. Күнегүләр. Күнегүләр әйе. Э, Бернинди диетада да утырмадым. Кыскасы, нәрсә бар шуны ашадым. Әйе. Диетада утырмадым. Физкультура ясамадым. Ләкин ябыктым. Ябыктым, әйе, әзрәк кенә ябыктым. Так, камыр вроде бы нәрсәдер килеп чыга бугай. Килеп чыга, килеп чыга, монда чынлап та хәзер. Теге ни кирәк монда? Бер масс. Итә торган әйбер кирәк. А, безнең гыш-гыш бар, син сорамадың бит ул гыш-гышны. Без аны биргән булыр идек сиңа. Сораган булсам. Ярар, болай да бик әйбәт чыга ул. Булдырасың. Я, безнең өйдә камыр күтәрелә тора, шулай бит? Әйе. Камыр күтәрелә торган арада инде эчлеген дә ясап куябыз. Менә безнең ике төрле сыр монда. Терка кирәк булачак. Вот. Бар, ансы да бар. Әйе, менә шундый. Ә, өресеннән чыгарсың. Әйе, өресеннән чыгарабыз. Өресеннән, тукта, тукта, анда бит май кирәк, май, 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 майны эретәбез. Тулаем салыймы? Әйе, тулаем сал. Эри торсын, без пока сыр. Майлы, тәмле булачак бу. Алла бирсә. Так. Ул да китте. Димәк, әлегә бала, баланы үстергән вакытта дип әйтик, иҗатка урын каламы? Иҗатка да урын кала, Аллага шөкер, инде бер ай да үтмәде, без банкетларга чыга башладык, баланы әниләр карый, Аллага шөкер. Кемнең әнисе? Әле Салаватның әнисе килеп карый, әле минем. Әйе, Азнакайдан, минеке Әлмәттән килә. Аннан соң әле сеңлем бар бит минем, Миләүшә исемле. Ул да Бер туган сеңлең? Әйе, бер туган сеңлем. Ул Казанда торамы? Юк, ул Әлмәттә укый, институтта. Ләкин мин сорасам инде, ул килеп җитә шунда. Бала карар өчен. Әйе. Ничего себе дирсең. Бик рәхәтләнеп киләләр, кстати. Аңлашыла инде, әйе. Нянька кебек шундый бер. Әле менә уйлаштырасың, барыбер кирәк Аның турында гел уйламадым да нянька турында. Дөресен әйткәндә, әле бәләкәй, әле бик бәләкәй бала, шуңа күрә нянькага бик алай калдырасы килми. Ышаныч юк аларга, ни өчендер. Бәлки табылыр әле. Бар, бар бит әбиләр. Шуңа дуслар, әгәр дә андый мондый сез үзегездә нянька булырлык талантларыгызны сизәсез икән, тоясыз икән, бар икән сездә. Әзерли торыгыз үзегезне, резюмеларыгызны яза торыгыз. Миннехановлар гаиләсенә юлларга. Булат, миңа пычак кирәк, менә бу сырны әзрәк бүлик әле икегә. Монысы бик күп булыр безнең. Әйе, монсын. Монсын мин өйгә кайтып китермен. Кайтып китерсең, менә монысын алып кайтып китерсең. Ә җитә әйме монда? Җитәргә тиеш. Карарбыз хәзер, бәлки ике порциягә җитәр, бәлки берсен. Май да эреде кебек. Я, ә моннан тыш әле синең яулыклар белән бәйле бизнес та бар. Син бит әле бизнес-леди. О, бизнес дип инде ул теге громко сказано дип әйтеген, русча әйтмешли. Ну, шулай да, ипилек тозлык кына җитәдер бит инде. Җитә, Аллага шөкер, кайбер чакта выручать та итә шунда. Кайбер чакта әле колбасага да кала ди. Ипигә тозга түгел. Әйе. Болай инде ул эшне кем алып бара тулаем? Син, Салават. Салават, күбесенчә Салават. Мин инде ничек дип әйтим инде. Син лицо компании гынамыни? Мин лицо компании пиарщик. Инде эштәге эшләрне, әйне шул административ эшләрне, алып кайту товарны, персоналларга зарплата түләү, контроль кирәк бит инде анда. Һәм мин бала белән утыргач, барыбер анда ниндидер кеше кирәк барсын да. Контрольдә тотарга. Контрольдә тотарга, әйе. Ул кеше димәк Салават. Маебыз эреде, һәм без аны монда кушабыз һәм Шуйма? Әйе, һәм без аны бутыйбыз. Ого, бу вообще шәп була бу. Бик тәмле, исләре. Тәмле булыр дип ышанып калабыз. Я, әйдә без болай эшлибез. Хәзер бергәләшеп барыбыз да китәбез бик тәмле бер майлы, сырлы, камырлы бер рекламага. Рекламадан чыккач, без инде барысын да ясап күрсәттек. Менә бит хәзер нәрсә эшлисе калды. Камырны җәясең дә? Җәябез дә, начинканы салып, эчлекне салып инде, шундый форма, форма китереп, аны духовкага җибәрәбез. Шуңа күрә без әйдә камырны да бәлкем әз генә җәя башларбыз, димәк. Ә бу вакытта сез, дуслар, Татмус ТВ телеканалында реклама карагыз. Дуслар, Татмус ТВ телеканалында тәмле көрәш тапшыруы дәвам итә. Бездә кунакта бүген җырчы Гүзәлем һәм без хачапури пешерәбез. Хачапури болай гына түгел, әле бу не по-мамадышски, а по-аджарски дип атала. Булат, безнең камырдан ике порциягә җитте. Менә берсен инде без әзерләп куйдык. Менә шундый лодочка ясадык әйме? Көймә. Үзе ясады, үзе. Һәм менә икенчесен дә инде хәзер ясыйбыз. Менә шулай ике якка сырларны куйдык. Начинканы инде эчлекне. Беләсезме, нигә по-аджарски диләр әле бер яктан? Нигә? Чөнки анда адыгейский сыр кулланалар. Мин шулай дип уйлыйм. Һәм инде сез адышлар ишетеп торасыз, Гүзәлнең монда баласы да безгә ярдәм итә. Группа поддержки. Әйе, бар, бар, бик көчле. Кызганыч, без күрсәтә алмыйбыз аны. Менә шулай борабыз. Инстаграмда күрсәтерләр. Борып куябыз, качырабыз. Качырабыз әз генә. Әйе. Һәм инде шулай ике яктан аларын тоташтырабыз. Тоташтырабыз, әйе. Бернинди авырлыгы да юк. Бу Чынлап та бик тәмле, бик туклыклы ризык. Э, моны беләсеңме, тагын нәрсә белән чагыштырып була теге? Пицца 4 сыра диләр бит әле, 4 сыр кушылган. Так, Булат. Оп. Монда бераз гына ярдәмче ролендә дә. Оп, әйе. Барысын да монда тиз-тиз эшли. Хәзер, дуслар, менә бу калган эчлекне инде без салып бетерәбез эченә, уртасына. Барысын син үзең беләсең. Ә, Бу камырны, аннан соң дөресрәге менә бу хачапурины без озатабыз хәзер пичкә. Духовка дип атала инде ул. Аннан соң пешеп чыгар алдыннан гына без аны монда бераз гына йомырка белән дә сылыйбыз һәм уртасына шулай ук йомырканың сарысын, агын салырга тиеш булачакбыз. О! Опачки. Искиткеч. Перфекто. Перфекто. Мин беләсең нәрсә эшләмәкче идем? Әзрәк менә моннан соң алдында да кушыйм әле. Чуть-чуть генә. Без моны майлы, майлавын соңыннан майлый алабызмы? Ярыймы соңыннан майлап алырга? Әйе. Соңыннан майлап алырга да ярый. Булды. Менә безнең ике хачапури килеп чыкты. Бисмиллахиррахманиррахим. Бисмилла әйтеп без аны пичкә озатабыз да. Тәмле булсын. Берничә минуттан ул пешеп тә чыгачак. Алла бирсә, Алла бирсә. Так. Температурасын бераз гына югарырак. Булды. Хачапури пешә. Син белән бераз сөйләшеп тә алачакбыз. Сөйләшеп алганчы, без сиңа дип махсус бер рубрика әзерләдек. Хачапури пешкән арадан, әйткәнемчә, рубрика, син бит инде яшь әни, яшь әни буларак, син инде тирә-юньдә булган балаларны шулай күзәтеп барасыңдыр инде, ме? Бигрәк тә коллегаларының, артистларының балаларын белергә тиеш инде син әле. Әлбәттә. Алар нәрсә чыгара икән, алар нәрсә әйтә. Ого, ого, тө, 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 тө. Шуңа күрә мин сиңа хәзер берничә коллегаларның балаларын күрсәтәм. Ага, ярар. Син бит әле кызыңның Мин да танырга алар тиеш. белән- алар белән бергә үсәсе бар, теге бергә балалы солянкаларда катнашасылар бар. Алла ягъни. бирсен. Син танып белергә тиеш. Менә бу беренче кемнең баласы һәм исеме ничек? Иркәнең икенче кызы бугай. Өченчесе микән, икенчесе микән? Так, әйе. Исемен белмим шул исемен. Алина түгел микән? Аминә. Так, Аминә, Алина. Әминә булсын. Әминә. Әйе. Бу җавап дөрес. Молодец. Киттек алдагысы. Боларны беләм инде, исемнәрен белмим, ләкин болар Фазлыевлар. Дөрес әйттең, Фазлыевларның малайлары, шулай бит? Малайлары, әйе. Дөрес, киттек алга таба. И, боларны да беләм. Бу Гүзәл Уразова белән Илдар Хәкимовның икенче баласы һәм өченче баласы малайлары. Исемнәрен шулай ук хәтерләмим. Шалтыратып сора бүген, яме. Моны инде белмәгән. Салават Фатхетдиновның кечкенә кече улы. Рөстәм. Рөстәм. Мин беләм бу исемне. Әйе. Так. Так, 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 так. Бу... Кемнең улы икән бу чәчәк тотып? Нигә ошаган? Басып торучы. Актер Рөстәм түгел микән? Кем кем? Рөстәм Гайзуллинныкы түгел. Рөстәм Гайзуллинның улы дисең. Әйе. Ошаган. Или Раис Фасыховка да ошаган бу әзрәк. Раис Фасыховның улы Рамазан. Рамазан? Дисеңме? Кайсысы? Раяз Фасыхов булсын. Ошаган. Молодец, Раяз бит инде әнә карап тора. Раяз, Бәләкәй аның Раяз. кызы күбрәк ошаган безне. Бу ансы да бар әйе. Әйе. Ансы да бар. О, бу не? Ландыш Шихбаҗанованың икенче малае. Каян беләсең син бар? Ә юк, өченче, өченче баласы. Өченче баласы дигән. Әйе, өченче Өченче баласы, ягъни төпчек уллары, шулай Төпчек бит? уллары, әйе. Исемен белмим. Гүмәш. Гүмәш, Гүмәш, әйе. Гомәр. Тәмам. Булды? Әйе. Мин җиңдем. Мин үземнең балаларны куеп тормадым, син аларны бик яхшы беләсең. Беләм. Әйе. Бу биремне син бик яхшы башкарып чыктың. Барысын да белдең. Инде шуңа күрә утыр бишле. Рәхмәт. Ян, без синең белән сөйләшеп алырга тиештер бүген. Бүген бит инде нәкъ менә берничә сәгатьтән дип әйтергә кирәк. Әйе. Казаныбызда. Әйе. Мәркәзебез Казанда. ТМТВ премияләрен тапшыру тантанасы булачак. Татмус ТВ телеканалының инде бу э, дүртенче э, премиясе. Дүртенче тапкыр тапшырачаклар. Җырчыларга менә шундый э, пирамидалар, статуэткалар, очлы статуэткалар әйтергә кирәк. Һәм сез шулай ук номинантлар арасында. Әйе, без бу елны да номинантлар арасында. Нинди номинациядә икәнен хәтерләмим дә инде менә Инстаграмда. Кичтән әгәр дә барысы билгеле булачак. Инстаграмда җырлы гаиләдә номинация бар икәнен беләм инде. Тагын ниндидер номинация булырга тиеш. Без бик әзерләнәбез инде, костюмнар тектек инде. Җырда әзер. Теккәч инде киеп чыгып чыгыш ясарга насыйп булсын инде. Әйе, кызыл келәмдә дә чыгабыз, Алла бирсә, сәхнәгә дә чыгабыз. Бик дулкынланабыз. Бик. Көтәбез инде бу тантананы, чөнки елдан ел ул ниндидер шундый грандиоз, ул масштабы зурая, масштабы зурая, идеялар тагын да яхшырак, фантазия бик көчле режиссерларда. Тамашачылар, сез карарга тиеш, күрергә тиеш бу тантананы. Дуслар, чынлап та бүген турыдан-туры эфирда әлеге трансляция инде берничә сәгатьтән башланачак, шуңа күрә Карамыйча калмагыз, э, кемнәр инде пирамидага килә, алар өчләтә, дүртләтә, бишләтә бәхетле, ә кемнәрнең андый мөмкинлеге булмаган, яисә билет эләкмәгән, яисә килә алмаганнар, төрле сәбәпләр булган, сез инде туры трансляцияне карарга тиеш һәм беренчеләрдән булып күрергә тиешсез. Әлеге зур чараны, тамашаны. Шулай бит? Әйе. Сезгә уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт. Уңышлар э, инде бүген дә булсын, э, премиясе дә эләксен, э, киләсе елларда да әлеге чарада катнашырга язсын. Рәхмәт, Алин Һәм э, ярар, клип. Э, клипларыгыз сезнең YouTube'та миллионлы просмотрлар җыя. Накрутка белән әллә? Юк, монда бөтен бөтен сәбәп э, ул Тәслия әби аркасында. Бөтен Татарстан тамашачысы, безнең иҗатны яратучы тамашачы яраттылар ул әбине. Һәм инде күбесе яза. Э, Исеме дә бит инде матур. Әйе, Тәслия әби һәм Яскәр бабай инде алар икесе төшәләр. Э, менә шушы Кил-кил дигән клипта һәм Ай-яй-яй, ул как э, шул продолжение серии. Әйе, әйе. Дәвамы. Дәвамы, әйе. Һәм инде күбесе менә Инстаграмда, ВКонтактеда инде безгә язалар, безнең балалар бик ярата ул клипны дип, теге тынычландырыр өчен шул клипны кабызабыз да ди YouTube'тан. Менә шулай көндә кабыза, кабыза шул миллион миллион просмотрлар җыелган. Әйе, шуңа күрә бәләкәчләргә бик зур рәхмәт. Я, ну, әлбәттә, тагын инде шундый э, яһүди сорау. Э, ул просмотрларны сез әле ничек тә булса э, монетизировать иттегезме? Кэш киләме? Аны әйтәр бит, 10 миллионнар карагач бит YouTube акча түли башлый икән дип әйе. Бактың исә анда алар бөтенесенә. Менә бөтен блогерлар шулай баеп кына яшәп, ятар рәхәтләнеп. Ул әйе. Бәлки тиен килдеме шунда сум? Без инде каналны ачу белән монетизацияне настраивать итеп куйдык инде YouTube каналга. Һәм әз генә акчасы тама инде, ләкин андый теге зур акчалар түгел ул. Ну, кайганда, айга хоть бер 10 мең чыгамы? Юк, аена бер 10 мең дә чыкмый анда. Күрдегезме, дуслар? Менә ул теге просмотрлар була тор. Син әйттең, менә блогерлар, блогерларның бәлки чыгадыр, чөнки алар бит инде атна саен андый видеолар чыгарып торалар һәм аларның атна саен шул миллионлаган просмотрлар җыела. Аларга бәлки алай киләдер дә инде акчалары. Ә, без бит инде аны күптәннән чыгарган клип инде ул. Ул инде шул әкрен-әкрен генә җыеп бара шул просмотрлар. Ну, шулай да аның хәтле миллионлы просмотрлы клиплар безнең татар эстрадасында бик сирәк. Бу миңа калса уңыш. Әйе, уңыш дисәк тә була инде. Һәм нинди Барысы да тамашачылар аркасында инде, әйе. Дөрес, ансы да. Һәм нинди киләчәктә нинди клиплар әле тагын көтеләчәк булачак? Гомумән, Тәслия әбиләр алар булачак ул. Ул булачак әле дәвамлы серияме, яисә булды җитәр. Артыкка киткәч, күпкә киткәч кызыксыз була башлаячак. Без менә шулай дип уйлаган идек, артыкка китер дип, э, теге, ничектер курыккан идек, ләкин менә тамашачы күбесе язалар, тагын төшерегез инде шулай әбиләр белән, ничек соң аның хәлләре дип. Ә бәлкем ул әби белән бабайның ниндидер бер заманча киендереп, шундый берәр трэш уйларга. Белмим, аңлар, аңларлар микән э, тамашачылар? Әй, нишләп аңламасыннар инде. Аңларлар дип уйлыйм. Ярар, Алла бирсә, берәнсә килеп чыгар әле шунда. Киләчәктә күрербез. Булачак. Әйе, бәлки булыр. Яхшы. Уңышлар, бар тик уңышлар дип калабыз. Гүзәлем, безнең инде хачапури исләре, исләре чыга башлады. Һәм бер исләр килә башлады, шулай булгач. Ой, бисмилләһ. Безнең тагын бер анда штрих калды, тагын бер эш калды. Әйе, әйе, күкәй сытасы бар әле безнең. О, кара ничек матур булган бу. О! Ай, ай. Ай, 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 кайнар. Ай-яй-яй-яй. Ничек ашарбыз болай? Хәзер безнең анда урталарында э, шундый ничек тә әйтмим инде. Тишекләр, тишекләр ясарга кирәк һәм күкәй салырга кирәк. Так, э, кара әле. Менә моның белән без аны Ямысын. Әйе, әйе, сылыйбыз әле. Бусы белән сылыйбыз. Хәзер әйме? Давай дип сыларга кирәк булачак. Матур булсын өчен. Бик матур булачак. Менә син бу эшне эшли тор. Так. Э, мин монда хәзер Нәрсә белән? Так. Нәрсә белән тишек тишәргә икән мин анда? Буламы? Ага. Менә. Дуслар, камыр ризыкларының бездә бар тагын шундый э, ризык шәңгә дип атала. Менә шәңгә өстенә шулай иттереп сылыйлар. Шулай ялтырап торуын теләсәгез, менә камыр ризыкларына шулай йомырканы менә тулыйсы да чат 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 чат. Ашыйммы? Угу. Тукта менә монда уртасында. Һәм миңа пычак кирәк. Чик кирәкме? Чик кирәк. Ә пычак булмаганда син. баш яисә моның белән генә эшләгән юк монда. Ну, ярар, әйдә, шулай эшлик тогда. Мин моны ачтым. Менә шулай. О! О! Әйбәт булды. Моны тирәнрәк минемчә кирәк кебек. Ну-ка, монысын тирәнрәк. Әйдә, тирән ясыйк. Опа. Все. Хорошо, ярар. Әйбәт булды бу. Видухасы әйбәт. Анда фото Карарбыз. була хәзер безне дип, яисә. Гүзәлнең үзен матур бит, димәк, иясе дә килми. Ям. Шушы матурлыкны көймәләрне шушы киредән матурлыкны киредән озатабыз да. Ул хәзер берничә минутта булып чыгарга да тиеш, пешеп чыгарга тиеш. Инде ул пеште дисәк тә була без аны. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Хәзер дегустация гына калды. Ә дуслар, беләсезме, ни өчен шул кабарып пеште ул тәмле булып? Ни өчен? Чөнки без аны менә бу государев Әйе. амбар оны Әлбәттә. белән пешердек. Ә Югары сортлы менә әлеге онны Казанская мельница оешмасында җитештерәләр һәм әйткәнемчә Татарстанда менә бик күп э, икмәк ризыклары менә шул нәкъ менә Казанская мельница оешмасында әзерләнгән оннардан пешерелә. Монысы бер, монысы ике. Һәм, әлбәттә, инде безнең җиңүчебезгә, җиңүчебезне бүген бер кеше булачак. Я ул Мамадыштан Алсу, яисә ул э, Әлмәт кызы Гүзәлем. Казанда яшәүче, Салаватта кияүдә булучы, яисә ул син. Менә бу таба өчен көрәшәсез. Э, Әйткәнемчә, алар бар Инстаграмда, Кукмара официал языласыз да аларның кибетләре турында бөтен мәгълүмат анда кая скидка, кая ташлама, кая нинди акцияләр бара языласыз менә Инстаграмда аларга социаль челтәрләрдә. Һәм төрле акцияләрдә катнашып әле кайбер очракларда табалар да отып була. Шулай бит интернет аша заказ бирсәгез, өегезгә китереп бирәләр. Һәм Кукмара табаларын сатып алганда карагыз анда фирменный логотип булырга тиеш. Кукмара. Кукмара сәүдә маркасы. Я, булды безнең. Хәзер дегустация сүзе гына калды. Дегустация ясыйбыз да җиңүчене билгелибез. Ә хәзергә реклама. Я, дуслар, безнең инде хачапури әзер. Ого. Монда беләсеңме, э, нәрсә генә без ашыгып синең белән эшләдек? Матур булган. Юк, бу бик матур. Монда әгәр дә картинка белән чагыштырсаң, әйме? Безнеке матуррак чыккан мәллә? Безнеке матуррак монда, э, без бит әле хачапурины беренче тапкыр пешерәбез. Әйе. Без белмибез. Монда Ә, сарысын гына салырга Әйе, кирәк. сарысын. Э, мин үземгә күрсәтмәгән идем фотографиясен күрсәткән булсам, бәлкем ул синең әйе, башыңа теге инсайт булыр иде башыңда. Шуңа күрә миңа бай да бик ошый. Миңа да бик ошый. Бик матур чыккан. Беләсеңме, миңа э, ресторанда аны гел теге э, духовкада тотмыйча гына просто өстенә шулай агы белән бергә Агы белән бергә? Әйе, агы белән бергә. Шәшәләрме ресторанда? Димәк, дөресе шул. Димәк, дөресе шул. Шулай булгач, Әйдә, без э, ашап карыйбыз хәзер. Пытсак. Ну, тышкы кыяфәте буенча бик килгән. Мин әле сине моның хәтле булдырырсың дип уйламаган идем. Шулаймы? Юк, беләсеңме нигә? Син беренче тапкыр. Әйе, беренче тапкыр. Әйдә, олысы сиңа булсын, бәлки кирәге миңа булсын. Әле син моның хәтле ашап бетерергә аппетитың бармы? Бар. Бар. Так, әйдә үзеңә. Ого, ә күрәсең ничек? Ябышмаган да. Ашап карыйсы килә, дуслар, бу бит. Бу бит хачапури, бу бит хачапури. Бездә кунакларга беренче Бу кайсы якның Саңа күкәй белән биримме? Юк, монда күкәй бар, если что. Не, кайсы якта әле бу? Бу бу Кавказ, бу Кавказ. Бу грузиннарда бар бу. Бу азербайҗаннарныкы да бар. Без алар шикелле тәмле пешермәгәнбездер инде, аларның гел супердыр инде бу. Бездә чәкчәк пешерәләр аларда. Алар чәкчәк пешерә белми. Әйе. Әйе, гамар җоба генен суали, аны ничек әле? Так. Пицца кебек инде, мә. Син башлыйсыңмы? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Тәмле капкара кирәк бит. Так. Аның эчендә сыр. Әле монда эчтә сыр бит әле ул. Тәмле. Кайнар. Мин кайнар килеш яратам менә бу ризыкны. Җәмәгать, бу ризыкны суык килеш бирергә ярамый. Менә кайнар килеш бирергә кирәк. Һәм Беренче тапкыр өчен очень даже ничего. Кайнар, тәмле. Шәп ашыйсы килә. Тәмле. Шәп булган. Шулай булгач, җиңүчене игълан итәр вакыт та килеп җитте. Һәм Мамадыштан Алсу. Бик зур рәхмәт сезгә бу рецепт өчен, әйме? Бу рецепт без сезгә юллыйбыз менә бу онны. Җибәрәбез сезгә, яисә монда килеп алыгыз Казаннан. Ә бу табаны инде без яшь әни. Ура! Мәдинә исемле кызчыкның әнисе булган Гүзәлемгә тапшырабыз. Кукмара Металл җәмгыятеннән әлеге ну, моны кастрюля жаровня дип аталар. Моны беләсеңме, ручкасы да шундый удобный будет. Яңа модель. Рәхмәт сезгә. Мин бик шатмын. Бик зур рәхмәт сезгә шундый рецепт җибәргәнегез өчен. Менә өйрәндек. Хәзер хачапури по-аджарски пешерергә. Алла бирсә, Салаватны, киләчәктә Мәдинәне сыйларбыз инде. Карагыз, Гүзәл, бер генә нәрсә алайса миңа вәгъдә бир. Әйе. Кунакка чакыра. Юк, юк, Мамадышта буласыңмы сез, Чаллыдамы каядыр анда. Концерт биргәндә Алсуны гаиләсе белән концертка чакырып көтеп кала аласың, Ярар. Алла бирсә, килсәк Мамадышка берәр кайчан. Яисә Чаллыда булсалар. Ничек табырмын икән мин аны? Сине Ул сине үзе табыр. Ну ярар. Мин аны белмим бит, үзем дә үзе сине барыбер табачак, Алсу, яме. Концертларына чакырып көтеп калалар. Ярар. Ну, җиңү барыбер синеке булды. Ай, Бик зур рәхмәт. мин бик шат, бик шат. Бик шәп килеп чыкты. Барлык тамашачыларга бик зур рәхмәт безне безне караганыгыз өчен, э, безнең белән бергә пешергәнегез өчен. Әйе, дуслар, шуның белән тапшыру тәмам. Шуның белән бүгенгә саубуллашабыз. Тәмле яшик, тәмле ашыйк һәм тәмле көрәшне атна саен Татмуз ТВ телеканалында күзәтеп барыйк. Сау булыгыз! Сау булыгыз.